Татарстан Яңа Гасыр каналында турыдан-туры эфирда таяну нуктасы тапшыруы. Хәерле кич, исәнмесез. Хәерле кич, мөхтәрәм коллегалар. Алда яңгыраган фикергә карашыгызны тимәләр аша җиткерә аласыз. Яшелгә басып килешүегезне, кызылга басып килешмәвегезне, ак битарафлык, нейтралитет билгесе. Бүген мин уйлыйм, сезнең әйтер фикерләрегез булыр. Бүген битараф булмаган кешеләр җыелды. Бүген сезнең яли язып кына түгел, кайберләрегезне бит кешеләр күрми дә. Сез монда килеп, барлык ишегезгә җыелган фикерләрне җиткерә алырсыз дип ышанам. Чөнки иртәгә 19 май көне Татарстан матбугаты көнен билгеләп үтәчәкбез һәм коллегалар сезне чын күңелдән без тәбриклибез һәм безнең караучыларны да тәбриклибез. Иң элек менә шундый сораудан башласым килә әле. Римзил абый, менә журналистларга һәр вакытта да ышанганнар бит. Гәҗиттә басылып чыккан сүзләрне ул менә бу дөрестлек дип инде кабул иткәннәр, шулай бит безнең әби балалар. Бүген журналистларга ышаныч ни дәрәҗәдә? Бүген дә ышаналар, бигрәк тә татар журналистларына шушы матбаганы алучылар ышаналар. Чөнки ышанмасалар, алмаслар иде һәм күз чекрәйтеп укымаслар иде. Нигездә ышаналар, ләкин бу ышану бераз гына кими, чөнки түләүле гәзитләр дә бар, ялган сүзләр дә бар һәм кәҗүнни сүзләр бар. Бар гынамы, күпме? Хәтсез инде. Аннан бит еллар буе укыйлар. Без алар иләренә, гаилә әгъзалары кебек барып керәбез, алар безгә ничек ышанмасыннар инде. Ышанмасалар, не эшлибез без? Менә бу безнең үзебездә тәнкыйть сорауы. Римзил әфәнде, ничек түләүле гәҗитләр бар дигәнне мин аңлап бетермәдем. Түләүле реклама. Менә җавыз кеше үтерә торган, алдаша кеше торган кеше үзенә түләп үзе турында поэма яздыра. Заказ белән эшләнелгән турында сүз алып барыла, шулай бит. Сез килешмәдегез моның белән? Мин килешмәдем. Ышаныч ни дәрәҗәдә дип уйлыйсыз, Римзил ханым? Ышаныч бүгенге көндә, менә мин үзебездән чыгып кына әйтәм, Акчарлар газетасыннан. Бүгенге көндә безнең 40 мең язылып укучыбыз бар икән, алар безгә ышана дигән сүз. Без аларның өметләрен барыбер һәрвакыт акларга тиешбез. Түләүле мәсьәлә килгәндә, андый материалларны газет, журналлар басмыйдыр дип уйлыйм, Римзил абый. Рузилә, рәхәтләнеп басалар. Хәзер пиар, реклама заманы. Хәзер намуслы кеше турында һәм алдынгы тәҗрибә турында газеттан укый алмыйсың, чөнки әйтәләр, бу реклама диләр. Мактап язалар. Ышану турында мин күптән матбугат эшләгән кеше буларак миңа ышаныгыз. Мин эшем буенча эшләшә туры килә. Бер шәхси газетаның редакторы миңа әйтте. Мин әгәр дә түләүле материаллар басмасам, 2 машина тотарга һәм менә шуның кадәр гаиләмне әйбәт карарга сез каян акча таба дип уйлыйсыз диде. Шуңа күрә заманасын инде матбугаты шундый җәмәгать. Шундый заманда яшибез, димәк. Сезгә бу эштә җиңелрәк, сезне дәүләт үз карамагында сезгә ярдәм итә. Аларны да бер нәрсә дә әйтеп булмый, шулай бит. Бу базар мөнәсәбәтләре, әмма шул вакытта дөрестлек тә югалмаска тиеш. Менә мин ышану турында шуны әйтәсем килә, менә безнең Ульяновск өлкәсендә Иске Кулаткин район бар. Аның 85 ел чыгып килә торган күмәккеч газетасы. Бер кайчан исемен дә алыштырмаган, кыйбасы да һаман шул ук. Менә авылларга барасың да, мин бу бригадирга бардым, колхоз председателенә бардым. Мин моны барыбер да күмәккечкә язып чыгачакмын әле. Ул бит ышанмаса ул сүзне әйтмәс иде. Димәк, ышана, район газетасы администрация органы булса да, ул анарга ышана. Шуңа күрә мин әйтер идем, матбугатка ышану барыбер халыкта бар әле. Агайны, ләкин бу ышану мәсьәләсендә бик могып эшкә кермик, чөнки әгәр дә кеше хәзер үз агымына гына куйсаң, чыннан да мин үзем әйтмешләй, ул матбага ябыла. Шуңа күрә хәзер барыбер спонсоры бар һәркемнең, кайбер вакытта дәүләткә, үзенең дәүләтнең исәнлегенә кирәк, барыбер bir мәсьәлә кала. Хәл итәлмәбез, ләкин мин моны тагы бер журналистика бизнес кәсепме, иҗат һәм мәгърифәтме? Бу хәл ителми торган мәсьәлә дип уйлыйм, ләкин барыбер килеп чыга, шуның аркасында татар матбугатын, социаль әһәмиятле матбугатны буып яталар. Менимчә, кәсеп түгел, бизнес түгел, мәгърифәт, иҗат безнең һөнәребез. Һәм ничек шушы вазгыятьтә журналистиканың асылын югалтмаска? Мин әйтим әле, менә асыл буенча да журналист матбугат чараларына ышану күбрәк. Ни өчен дигәндә, менә мәсәлән, мисаллар белән карыйк. Бүген кешегә информация, мәгълүмат ничек килеп җитә иң беренче чиратта? Иң тизе WhatsApp һәм мессенджерлар, һәр беребез утырганда классташлар, анда бергә укыган кешеләр, анда ата-аналар төркемнәренә килеп җитә. Һәм гадәттә анда бер 70-80% материал ул ялган булып чыга.
Мәсәлән, инде күбебез күргәндер, тюкка анда питон еланы уралган, әйме? Пешән тюгына әйтәләр, бу Азнакай районы, бу Балтач районы, бу фәлән район дип әйтәләр. Бер генә журналист та бу фәлән район дип язып чыкмаячак, тикшермичә. Шулай бит. Бер генә газетада да ул материал чыкмаячак. Шуңа күрә менә шушы WhatsApp мессенджерлардан килгән мәгълүматны тикшерәсең килсә, бераз көтеп торырга кирәк инде. Җитди сайтларда чыгамы, газеталарда чыгамы, телевизордан әйтәләрме, аның ачыклануын журналист әсәрен көтәләр, материалын көтәләр. Шуңа күрә газет журналистлары, журналларда эшләүче журналистлар даган бер кайчан да андый тикшерелмәгән ялган информацияны халыкка таратмыйлар. Ялгышсаң, гафу үтенеп төзәтергә мөмкин, куркырга ярамый ялгыштан да. Миназым. Җаваплылык, әлбәттә, журналистиканың җаваплылыгын бер көндә без өстеннән төшермәгән. Бүген әйтәбез без, һәркем журналист дип әйтергә мөмкин. Блог алып барышыда сөйләштек бит инде, шул ук мессенджерларда, аралашуларда. Алар әлбәттә чара, ләкин иң куркынычы журналистика, әгәр дә алардан да уздырабыз дип, алар шикелле акча эшлибез дип барса, шуннан да менә шундый юлга басарга туры киләчәк. Бүгенге вазгыятьтә чыннан да базар мөнәсәбәтләре, сүз иреге дә бар, базар мөнәсәбәтләре дә бар, бер яктан караганда, әйме, эшлә нәрсә эшлисең килә дип. Шул ук вакытта бит һәр кеше дә бөтен дөреслекне 100% язып бирмәй. Һәм кирәкме соң ул менә дөреслек? Ни дәрәҗәдә безнең булырга тиеш дөреслекне, мәсәлән, шушы сез үзегезгә алган вакытта вакыт көтәсезме? Ниндидер мәгълүматны белдегез? Кирәкме менә тамашачыга да дөреслек? Һәм кемгә кирәк ул? Дөрестлек бит ул бик киң кырлы нәрсә. Менә сезнең өчен булган дөрестлек ул минем өчен дөрестлек булмаска мөмкин. Шуңа күрә мин үземнең студентларыма да әйтәм, дөреслекне табыр өчен берничә чыганакка мөрәҗәгать итәргә кирәк. Берничә ягын да кирәк. Аларга түгел. Аларны чагыштырыр өчен кай вакытта аларга бәя бирдерер өчен үзебез бәя бирергә безнең хакыбыз да юктыр ул дәрәҗәдә. Чөнки без белгеч түгел. Комментарий, то есть бер белгечтән тагын аларга кирәк. Аның бәясен аларга кирәк. Менә шунда гына кешене шандыра алсаң, шул сүз белән сиңа ышаналар. Менә шул артык уйлаудан безнең татар журналистларының татар матбугатында информацияның соң чыгуына сәбәп түгелме бу, Данил? Менә соң чыгу бит инде менә әле әйткәнчә, соң чыгу ул соңарак чыккан сайын мәгълүмат тикшерелеп чыккан булып чыга. Мессенджерлардан килдең дә бу Азнакай районы фәлән район дип әйтмисең. Татарны укымыйлар булып чыга. Менә дөреслеккә карата, әйме, бу дөреслеккә дә бәйле әйбер. Менә Миңназым абый әйтә, шуннан да менә цилиндрга бер яктан караганда ул түгәрәк күренә, әйме, бер яктан караганда шакмак. Берәү яза шакмак дип күрә, берәү түгәрәк дип. Аннары безгә һәр вакытта да чит ил матбугатын үрнәк итеп китерәләр, шулай бит. Менә Америкалардан да бар, мәсәлән, кайбер матбугат шаралары республиканецлар яклы булыбрак язалар, әйме? Берәүләр яза демократлар яклы булып. Шуңа күрә бүгенге укучыга белергә кирәк, һәрбер масса күләм мәгълүмат шарасы артында ниндидер сәяси көчләр яки шәхси бер кеше, ул шәхси кешенең шулай ук сәяси ниндидер бер күз аллавы бар, төрле матбугат шарасы төрле көчләргә карый. Шуңа күрә мәгълүматны бер газетадан гына түгел, совет заманындагы шикелле, әйме, 3-4-5 чыганактан белергә кирәк. Кызганычка каршы еш кына чынлыкта шулай соңда чыга, әкрендә чыга, укырга да күңелсез, һәм дөреслеккә дә туры килми, халык ихтиярына, халык нужасына туры килми. Буламы шулай? Була. Дөреслек дигәне мин милицияләрне, прокурорны алыштыру ягында түгез. Без Рамис Латипов белән гел бахаслашабыз. Ул фаш итү, расследование ягында. Мин әйтәм, мин милиционер түгел. Мин милли үзаң бирүче, иҗтимагый аңны формалаштыручы. Шушы минем кәсеп, ягъни милләткә ярдәм итмәсә, милли үзаңны формалашмаса, ул татар матбугаты журналистының кирәге дә юк. Милицияны фаш итү дигәннән, әгәр дә журналист аны фаш итмәсә, нәрсә була? Журналист шушы милицияны фаш итәргә тиеш. Шул вакытта сиңа халык кемне яратканын беләбез, инде журналистны яратканын беләм. Юк, менә монда миңа өчен бер нәрсә шады, ни ди? Ремзилә әйтә, мин килешмим аның белән. Журналистика ул бизнес түгел ди. Рузилә өчен ул бизнес, Рузилә бизнесмы синең өчен журналистика? Журналистика минем өчен бизнес түгел, беренче урында. Ул минем күңел хәләтем, ул минем эшем. Без Акчарлы газетасын чыгара башлаган вакытта акча турында бөтенләй уйламадык. Безгә акча кирәк дип эшләмәдек без аны. Чөнки Габделфәтнең эшләгән акчасы бар иде. Акча дип бөтенләй башламадык. Без просто халыкка, менә үзебезнең күңелдә йөрткән әйберне, башка газет журналларда укымаган әйберне халыкка бирәсе килә дип башладык. Бизнесны башлаган вакытта кеше уйлый, менә башта саны расчет чыгара. Мин моннан күпме акча эшләячәкмен ди. Бездә андый әйбер юк иде. Шуңа күрә мин бүгенгә сез аны ачмаган да булыр идегез, шулай бит. Юк, мин бүгенгә шуңа күрә газетаны бизнес дип санамыйм. Ләкин шул вакытта менә татар матбугаты хәзер икегә бүленде бит инде ул. Аның бер өлеше сенсация эзли, икенчесе тәрбияли. Шул беләсез бит сенсация эзләүчеләр.
Менә сез дөрес әйтмисез, Гөлнур ханым, ни өчен дигәндә сенсация гына язасың икән син, аны кем укый синең? Син шул вакытта тәрбия дә бирәсең, дөреслектә бирәсең, безнең дин белгечләре бар, бөтен белгечләр, бөтен яктан бирәсең. Сенсация газетаның алып торган мөмкин 5-6%. Но сенсация хәзер бит халык шуны таләп итә, Гөлнур апа, шулай бит. Әгәр дә сенсациялар, яңалыклар булмый икән, демәк, менә бу икенче ягы бар аның. Бу бит аудитория. Демәк, халыкка менә шул кызык. Әгәр дә халык ихтыяҗы белән генә эшләсәң, тәрбияви ягы арта калыр кебек. Ә каян алтын урталыкны табырга? Халык артыннан гына барсак, халык ул мәктәп укучысы шикелле. Иң җиңелен, чәйнәгә кирәкмәгәнлеген, ашказаны тиз генә эшкәртелә торган алачак ул. Ул табигый закон, шулай булырга тиеш. Ләкин безнең татар матбугатында ялганлар бирмәс, безнең матбугатыбыз нәкъ мәгърифәт органы буларак барырга килде. Халыкның дәрәҗәсен күтәрү әз генә булса да, аң дәрәҗәсен күтәрү. Җиңел темалар, кешеләрнең бит укысы килә җиңелрәк менә артистлар турында. Җиңел тема дип әйтмәскә кирәк. Җиңел язылган дип әйтергә кирәк. Җиңел язылган темалар. Теманы җиңел язырга була. Әмма шул вакытта ул безнең башка жанрларны бөтенләй кысрыклап чыгармыймы? Аналитик жанрлар шул вакытта, әйме? Нишләп безнең андый гәҗитләр күбәйми? Әгәр дә мәсәлән, сездә андыйлар күп чыгамы, аналитик жанрда эшләүче журналистлар бармы? Безнең газетада Акчарлыкта 2 аналитик жанрда эшләүче кеше бар. Аның берсе Булат Хаков, икенчесе Эльмир Фүлүн. Акчарлак күңел ачу яки халыкчан әйбер баса икән, башка шундый башкасы сенсация баса икән, миңа кирәк сенсация гына түгел. Бүген Татарстан ничек яши? Миңа ватаным Татарстанны яздырам. Хәтта Республика Татарстанны яздырам. Мин российская газетаны яздырам. Чөнки Эхо Москваны тыңласам да, анда мин правозащитный әйбер генә ишетәм. Шуңа күрә аз санлы булса да, хакыйкатны язган дәүләт президент нәрсә уйлады бүген? Кичә нәрсә әйтте икән? Беләсе килә, сайттан да эзлим, телевизордан да эзлим. Моның турында без Ремзилә абый тәфсилләбрәк сөйләшербез рекламадан соң. Татарстан Яңа гасыр каналында турыдан-туры эфирда таяну нуктасы тапшыруы. Без дәвам итәбез. Менә рекламага киткәнче без инде сөйләшә башладык жанрлар турында да. Тагын икенче ягы бар. Бүгенге көндә журналистика конвергент булырга тиеш. Димәк, сен аны язып та чыгарга тиешсең, телевидение аша да, радио аша да, бөтен каналлар аша да информацияны бирергә тиешсең. Менә Данил, хәтерлисеңме, безнең бар иде философия, фәлсәфә, үрдәк фәлсәфәсе дип әйтәләр, ул яхшы итеп йөзә дә белми, оча да белми, ул оча да белә, йөзә дә белә, йөгерә дә белә, әмма яхшы итеп очмый да, йөзми дә. Менә безнең бүгенге көндә универсаль журналистлар булуы, алар бер журналистның төрле җирләрдә эшләве, тормыш итер өчен, аның сыйфатын киметмиме, дәрәҗәсен? Татар журналистлар турында сүз бара, Татарстан журналистлары. Мин уйлыйм, сыйфатын киметмидер, ни өчен дигәндә, алар һәрвакыт өйрәнә. Мәсәлән, безнең хәзер әти-әниләрдә WhatsApp-лар белән куллангач инде ни өчен әле анда журналист, эшләп йөргән журналист өйрәнмәскә тиеш. WhatsApp-ны, Instagram-ны, әйме, анда видеога төшерүне, фотографияны кисеп бирүне. Менә шул бит инде конвергент журналист. Әгәр дә ул менә бер юнәлешкә генә бөтен көчен бирсә, бәлки безнең аерым юнәлешләр үсер иде. Сез хәтерлисезме, менә газеталар чыккан вакытта, аны менә журналистлар, басмаман булган журналистлар хәтерли инде, кешеләр кулдан язып кертәләр иде, һәм наборщик дигән, алар наборщиклар бармы әле хәзер, Миңназым абый? Бар. Кайберәүләр авторлар алып киләдер. Журналистлар бит инде хәзер журналистлар алар җыймый. Авторларны кында алмыйбыз бит инде кулдан язган текстлар. Кулдан язган текстларны инде авторларны кында алмыйлар. Ул вакытта да бик авыр нәрсә шикелле иде кулдан язудан менә компьютер белән яза башлауга. Хәзер бит ул нормаль күренеш. Әгәр дә телевидение бары экраннан гына күрсәтсә, әгәр дә газет кагазда гына чыкса, әгәр дә радио бары тик рупордан гына сөйләсә, ул битәчәк. Һәр мәгълүмат чарасының сайты бар. Һәр берсенең һәр телеканал, Комсомольская правданың хәзер радиосы һәр Татарстан өенә керә.
Ул ягъни һәр мәгълүмат чарасы ул телевизорда, интернетта, ул радиода һәм басмада. Мин бизнес онлайнны үгетлим берәр газет чыгарыгыз дип. Татар информ интернетка мин радио лекторга кирәк дип саныйм. Ләкин телевизор бит алында бер нәрсә бар. Җәмәгать без бөтен нәрсә белән шөгыльләнә алабыз, ләкин үзегез әйтмешли сай йөзсәк, ул сай йөзү синең хатчында 10 шарада бул, синең булмаячак. Информация каналы, шуның үзендә булырга кирәк. Бәлки нәкъ шул тиражларны киметәдер. Төрле булырга тиеш. Бер генә калдан булса бар. Аны кагазны көтә, энекә оныгы интернеттан карый. Катыгыз микән менә күптән түгел генә килде, шушы көннәрдә Венедиктов, Алексей Венедиктов килде. Эхо Москваның җитәкчесе име. Ул әйтә, ул да әйтергә мәҗбүр. Югыйсә бит инде алар үзләренең радиоларында классик булырга тиешләр. Без эштәле редакциягә мәҗбүрбез бүгенде. Ләкин бер нәрсә ята, контент без эштәлек ясаучылар бер булырга тиеш, алар тирәнлекне белергә тиеш, алар үз юнәлешләрен белергә тиеш. Әтегеләр социаль челтәргә форма буларак файдалансыннар, алар технарлар эшләсеннәр аны, кемнәрдер пиаритсеннәр шунда блогерлар, ләкин аның бит контенты булырга тиеш, эштәлеге булырга тиеш. Шунсыз булмый журналист. Сүзем булгач, менә мактанып әйтмим, мин экран интернетка куям видео, аудио, текст язам татарча, урысча, радиодан сөйлим, телевизордан сөйлим. Нормальный кеше, уртача Иң яхшы мәгълүмат чарасы дип бүген нәрсә кайсысын әйтә аласыз? Иң Мен үтә нәрсә? Окшарлыкны яратам, үземнең комсомольская правданы яратам. Татарстан яшьләрен һәр вакыт укыдым, хәзер инде бик сагынам, каядыр. Каналларны алсак, әйтик, менә сез бит гражданин буларак, менә яңалыкларны белү өчен, гомумән республикадагы СТС белән ТНТ карап утырмыйм инде. Миңа кирәк бүгенге Татарстан яңалыгына яңа гасыр, хәтта Россия каналында яңалыклар кирәк миңа һәм bütün kanallarında kararga tarışam, үземә кирәкле мәгълүматны эзлим. Миңа Татарстан, милләт, Россиядәге демократия. Сез интернетны әйтмичә калдыгыз. Беренче санда. Беренче чиратта минем шәһәрдән торуга күбегез килү белән интернеттан хәтта ТНВны да карыйм. Барысын да интернеттан карыйм. Менә хикмәт нәрсәдә? Журналист контент дип бит. Журналист ул бер үзенең матбугаты өчен тегендә барып кайтып, эш көнендә бер материал язуына түгел, ул дөньяны күзәтә. Ул бөтенесеннән Данил әйтмешли, бөтенесенең һәр яктан карап чыкканнан соң үзенең фикерен белдерә. Шуннан соң гына. Ләкин гафу итегез, мин беркемдә тәсим килми, гаеплесем килми, ләкин бер редакциядә 3-4 кеше эшли икән, алар тегеннән җыеп, моннан җыеп кына үзләренең материалларын түгел, сетнең стеңгенә җыеп бирәләр икән, һәм тулы бер 100 кеше мәсәлән 2000 артык кеше эшли диде заманында, Заман газетасында Төркиядә. Менә контент ничек барлыкка килә ул? Менә тиенлек каян барлыкка килә ул? Мәсәлән, безнең һәрберебезнең сайтлары бар бит, газеталарның, журналларның, безнең дә сайтыбыз бар. Безнең редакциядә кеше бигәс, әгәр без журналына чыгарабыз дип утырабыз икән, безнең сайт ул үле булыр иде. Ә бүген ул яшәп тора һәм безгә алда гөл, орта чәчәк, шу кадәр яхшы татар журналистларының проблемасы юк. Бөтенләй бер яхшы эшли, укыр җирдә бар, карар җирдә бар дип сөйләшәбез. Шулай да Данил Мәнишев беләсең, бүгенге көндә татар журналистының, менә чөпчән татар яхшы журналистлар яхшы журналистлар, теләсә кайсы профессиялар күп булмый. Менә аның йөзе нинди бүгенге көндә? Тасвирлап бир әле, нәрсә ничек күрәсең? Татар журналисты бүгенге көндә руслардан соң арттанрак баручы кеше. Әгәр ул матбугат конференциясына килеп керә икән, башта русча сорауларны бирәләр, русча сөйләшеп бетергәч, татар журналисты яки бөтенләй сорау бирми, яки татар журналисты менә шул ук сөйләгән әйберләрегезне татарча тагын сөйләгез дип кенә кушылып китә. Үзенең оригиналь соравы булмый. Менә ул безнең татар журналистларының бик еш эшли торган менә шушы ияреп йөрү. Ничек Данил дисең, анда спикерлар татар икән, мин үзем һәрвакыт татарча бирәм сорауны. Җавап бирәләр. Менә монда иң беренче сүзегез булды, әгәр спикерлар татар икән. Ни өчен менә алар татарча белмәсә ди. Алар татарча җавап бирә алар икән, аларга татарча. Андый кешеләр сезнең кебек бик сирәк. Сез үзегез дә Гөлнур ханыманда булгалыйсыз бит инде. Сораулар һәрвакытта да татар журналистлары һәрвакыт арткы рәттә утыра, һәрвакыт. Берәү дә әйтмә, артта барып утырыгыз дип. Үзләр барып утыралар. Ни өчен дигәндә ул беләсезме? Бүлдердем инде сезнең дә. Ни өчен дигәндә ул татарның үзеннән үзе куркуы, ул аның ишендә утыра ул уже. Үзендә утыра. Ишендә утыргач, ул урыслар янында, рус кешеләре янында сорау бирергә курка. Курка и ояла. Һәм моңа мәҗбүр итә беренчедән сәяси наданлык, дәүләт структурасын, хукук нормаларны белмәү, журналистиканы белмәү. Мин ничек инде урыс журналистынан ким булыйм ди, яки анда американ журналистыннан. Ул мөмкин түгел. Менә американ журналисты килгән, мен белән интервью алырга бирергә тели. Ул Америка хакимиятын сүгәчәк, Ричард Стерлинг дигән абзый белән мин шимбә көне сөйләшәм. Ул бит сөйләп алган Татарстан журналистлар арасыннан мине сөйләп алган һәм мин аны сөйләтәм инде. Ягъни минемчә татар журналистлары Тукай заманнан ук алдарак бара. Аны уңарга кирәк.
Чөнки намуслырак һәм ике төрле тел белән. Татар журналистлары алданрак бара. Алдарак барга сәләте, ләкин менә Данил әйткәндәй, кыллы, курку, шурлау хисе, томаналык, әлбәттә андый бар, ләкин чын татар журналистика алдарак бара, чөнки ул аның мәгърифәте күбрәк. Журналистикада укымадым, Римзил абый, белмим журналистларның ничек укытканнарын. Но сез әйттегез, татар журналисты алда бара, алда баргачтан аның фикерләре бөтенесе алда булгач, аларны, димәк, укытканда әзрәк аудиторияга сөйләргә, бөтенесен сәхнә дәресе бирәләр бит, ниләрдә, режиссерларда, актерскийларда. Аларга да шушындый дәрес кертергә кирәк. Илке заманнарда мин Зинур Мансуровны укыйдым, шәп журналист. Үз күләгәсеннән, үз күләгәбездән үзебез куркабыз булып чыгабыз. Ясалма комплекснидер барлыкка килгән. Бу регионнарда да шулаймы? Без Татарстанда әле, бу бит Татарстаныбызда, мәркәзебездә, Казандагы ситуация. Регионнарда беренчедән татар журналистлары ул кадәр күп түгел. Менә безнең Ульяновск өлкәсендә миңа калса мин, Өмет газетасы редакциясе бар һәм тагын безнең шул кулаткада чыга торган газетлар, безнең пресс-конференцияларында андый нәрсәләр. Сез беренче рәттә утырасыз инде, әлбәттә. Утырамда, мин оператор һәр вакытта беренче рәткә утыра, чөнки оператор ва җитәкчелек итәрәк, монсын чертегесен чыр дип. Әйтер идем, мин ул сораулардан куркып тормыйм, чөнки мин аны барсында беләм, ул теге судагы балык шикелле. Әгәр дә курсаң, дөрес Римзилави теманы белмәсәң, дәшмисең, утырасың, шул килер. Шуңа күрә барган вакытта әзерләнеп тә бара кирәк. Рәхмәт, бәлки шунда үзе Венера. Менә мин әйтәм, мәсәлән, минем студентка Айзат, сездә эшләгән әйбит. Ул милли һәм аналитик теманы куеп, көн сайын интервью алып, миңа да шалтырата килә. Аның кебек журналист сезнең урыс редакциясында бар микән, юк микән? Яки Айгөл Бәдретдинова һәм менә Лейсан Сабирова миндә укыды. Ул бит хәзер апасын куып тотып узып маташа. Лейсан чыга да урысча сөйли, чыга да татарча тапшырып алып бара. Менә сез укулар турында хәзер сөйләшә башладыгыз, әйме, Римзил абый. Менә Ризлә пашындай кызыклы әйберне әйтеп алды. Мин үзем укымадым диде, әйме. Менә Ризлә ханым, ничек уйлыйсыз? Бу күбрәк укып кына журналист булып буламы? Әллә турга кирәкме журналист булып? Журналист булып, безнең бүгенге көндә бит журналистиканы бетермичә дә эшләүче бик көчле журналистларыбыз бар. Бик күп, Познердан башлап, бик күп кешеләрне әйтергә була. Руста да бар ул, татарда да бар ул. Ну, теге укыйсың икән инде, укыганда инде икенче төрлерәк бирәләр, бөтен жанрларны, бөтен нәрсәне аңлаталар. Природный яза торган кеше, ул жанрны да бер нәрсәне дә белмичә яза. Гомумән журналистлыкка укырга кирәкме, коллегалар? Ничек уйлыйсыз? Һәммәгезгә дә сорау. Безнең Разалина Мардан Нуруллин бар, ул әйтәдер, ничектер ул чагыштырып карый, педагогик институт бетереп килгәннәрне һәм журфак, безнең журналистика бүлеген бетереп, ничектер филфак бетереп килгәннәр, укытучылыкка укып чыкканнарның теле байрак була икән. Безнең ничектер журналистика теле рәсмирәк, коррак килеп чыга дип әйтәдер. Мин хәтеремдә калганның сүзләре. Журналистикага укырга кирәк, ләкин кемдер журфакта укый, кемдер татфакта укый, кемдер агрофакта укый һәм үз өстендә укып яхшы журналистлардан өйрәнә дә, үзе үсмәсә, укымаса, өйрәнмәсә, ул кеше булмый. Мин Валерий Аграновскийдан өйрәндем. Үзенә нинди таләпләр куярга тиеш? Бүгенге 21нче гасырда татар журналисты. Эшенә карыйсың да, аның текстын укыйсың да, тапшыруын карыйсың да, шуның кебек эшләргә тырышасың. Миңназым абый. Журналистика ул җәмәгать яшәү рәвеше. Анда ярты-йорт әйтеп булмый. Анда ялган лап булмый. Син ялганлавыңны җөмләңнән тизиләр. Менә телевизордан булса күзеңнән карап беләшәкләр. Шуңа күрә ул яшәү рәвеше. Әгәр дә син чәчәкләп шуклап яза башлыйсың икән, фикерле башлыйсың икән, кеше анысын да белә. Шуңа күрә Миназем тормыштан түгел бит инде бу. Бу тәрбиядән түгел, ләкин менә мин укырга кирәк дигән белән дә килешмим. Ничек укырга кирәкмәсен инде? Җырчылар әйдәгез шарабыз шулай дип, бөтенебез җырлый беләбез дип кенә. Ләкин нотаны ала белмәгән кеше ничек җырлыйсың ул? Журналистикада шулай нотаны алу мөмкинлеге бар. Язу, башлам, баш кую, кешене җәлеп итү, алымнар өйрәтәбез бит без аны. Бер бала карыйдыр шушы тапшыруның. Менә шу абзыйлар ахмак сөйли яки акыллы сөйли, мин дә булам, булачакмын дип әйткәндер әле мөгаен. Әйтәчәк тә. Чөнки кемдер матур итеп сөйли, кемдер матур итеп киенә, кемдер тавышы матур, икенчесенең җөмлә корылышы әйбәт. Һәрберсендә нәрсәдер бар ул. Менә мин нәрсә әйтмәкче булам, менә 30 елга якын журналист булып эшлим. Мин хәзер дә өйрәнәм. Менә яшьләр килә, яңа кешеләр барлыкка килә экранда, башка каналларда да. Мин карыйм, менә яшьләр ничек эшли икән дип. Безнең өйрәтләр башка төрлерәк, әхәр инде бөтенләй дә икенче төрле тини юнәшләргә өйрәтәләр. Мин теге курсларга барып йөри алмыйм, экраннан карап өйрәнеп утырам кайчакта. Ул бит начар түгел, ул үзенең Әлбәттә, журналист үз өстендә эшләргә тиеш һәрдаим. Икенче ягы бар бит, Ризла ханым, сез аны үзегез дә беләсездер. Укып чыкканнан соң күп кенә журналистика факультетын бетерүче егетләр дә алар китәләр, журналистикадан ераграк китәләр. Монысы инде икенче проблема. Әле монда безнең студияда икенче вазгыять, әмма бу безнең бөтен республикабыз вазгыятын күрсәтми. Сезгә күп киләме журналист егетләр һәм җитәрлекме ир-ат фикере безнең татар журналистикасында? Безнең ир-ат егетләр күбрәк читтән язалар. Безнең үзебездә ике генә кеше егетләр. Договор беләнме?
эшлиләр. Договор белән эшлиләр, ие. Безнең бүгенге көндә 15 кеше редакциядә, штатта. Ә калганнары штаттан тыш язучылар арасында ирләр бар. Субханалла, ирләр булмаса газетның яме булмый. Гомумән журналистика хәзер бару хатын-кызлар кулында, инде редакцияләрдә бару күбрәк хатын-кызлар. Ремзилә, бу кимсетмиме менә бу? Зур факта кызлар күбрәк, чыннан да күрәсең хәзерге заманда ничектер теге иҗади амбиция. Шигъриятта да кызлар күбрәк. Ләкин кызлар да минемчә монда җинестә эштә түгел. Аның иҗади амбициясе кызыксынучанлыгы булырга тиеш һәм хаклыкны ярату булырга тиеш. Гаделсезлекне күргәч битараф калгач, яки ялган, менә без 6 кеше ялган сөйләп торабыз икән, ничек чыдап торасың? Ул кеше журналистика була, яки шикаят яза, я юрфакка бара. Әлбәттә аның түләве дә бар. Семья, гаилә торырга кирәк. Хөрмәтле коллегалар, Күп түләнмәй бит. әлбәттә менә бу теманы бик озак сөйләшергә булыр иде. Сөйләшә башласаң, журналистикада да әле журналистика аерым, һәрберегезнең аерым юнәлешләр бар. Мин уйлыйм, әле без җыелышырбыз, сөйләшербез, сезне дә, безне карап утыручы коллегаларны да бәйрәм белән чын күңелдән котлап, сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.